аеның 5-сендә, җомга көнне кич белән сәгать 7-дә бөек француз драматургы Мольерның Дон Жуан дигән комедиясе куелачак. Мин бу пьесаның тәрҗемәчесе буларак та һәм бер рольдә дә катнашам. Бикчәнтәев ул бу нине бу пьесаны яттан дип әйтерлек белә. Шуңа күрә һәр нине эшләп киләм, килгәч тә, молодец, рәхмәт, Хәлим абый, булган, тик моны тагын бер кат эшләп карыйбыз әле дип, минем оригиналга якынрак китерергә тырышты. Һәм без аңа ирештек тә бугай. Бөтен кеше бик дулкынлана. Мин дә дулкынланам, барыбыз да дулкынланабыз. Баскетболист. Чуд. Белмим, мондый киемнәрне кая гына казып чыгара аласыздыр. Милый. Сара Петитмәнем сатып алганда шулай инде, шуңа күрә скидка белән саттык. Бирделәр. Ничә сум скидка эшләделәр? 3000 скидка эшләгән. Молодцы, правильно. Шушындый үзе Әле сатып. минем дисконтныйымны алсагыз, вообще очсызга була иде. Радик, син күрдеңме тәрҗемә? Яңа роль ул һәрвакытта зур җаваплылык. Бу юлы, бу очракта минем өчен Мольерда Дон Жуан әсәрендә Донья Эльвира роле ул икеләтә җаваплы, чөнки Мольер ул үзе шундый автор, бик катлаулы, монда уен алымы, сөйләү алымы, манералары, аларны Мольерның фәлсәфәсе, аларны барысын да җиткерергә кирәк. Мине танырга тырышып карамассыз микән, Дон Жуан? Исегез. Македонский, Македонский. Менә бит. Менә мондый матур парикларны кигәч, үзеңне әллә кем итеп хис итә башлыйсың. Ничегрәк йөргәннәр икән. Ә тегене дә ки әле, тегене дә ки әле. Ну, блестящийны, кайсысын ди. Мин хәзер бүген примерка тагы барам. Менә яңа күзлеккә бардым. Ничек сезгә ярыймы? Карагыз. Вот то, что надо. Вот шуны эшләп йөрдем. Сәлам. Ничего соң менә карагыз? Пиджак белән кара кирәк, Искәндәр. Күзлекне. Беләсезме, бу спектакль шунысы белән кызыклы. Менә бу 350 ел элек язылган бу әсәр Мольер тарафыннан, бөек комедияләр остасы тарафыннан. Әмма андагы проблемалар нәкъ менә бүгендәгечә яңгырыйлар кебек. Һәм ул тамашачыны да шуның белән җәлеп итәр дип уйлыйм. Мунафиклык, икейөзлек, вәгъдәсезлек. Андый әсәрләрне алганда режиссерлар үзләренә ниндидер иҗади максатлар куялар. Әгәр дә икән Фәртишка ниндидер иҗади зур максат куелган икән, без аны менә акларга тырышырга телибез дип уйлыйм. Шуңа күрә урыс әйтмешли, ответственность бик зур. Һәм 5 февраль көнне тамашачыларыбызны спектакльгә көтеп калабыз.